Быйыл республикабыз өчен айрыша мөһим ел. ТССРның 100 еллыгы. Бийик җиңүнең 75, Татарстан Республикасы суверенитеты декларациясе кабул ителүнең 30 еллыгы. Бийик җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Түбән Камада мобиль бригада республика проекты кысаларында җиңү каһарманнарына кәрәзле телефоннар бүләк иттеләр. Әлеге игелекле эштә җиңү волонтерлары Бөтен Россия иҗтимагый хәрәкәте активистлары да катнашты. Гаяз Минхажев бүләкләр кабул итә волонтерлар сугыш ветеранына түләүсез элемтәле кесә телефоны тапшыралар. Заманча җайланма Олы буын вәкилләре өчен бик уңайлы итеп ясалган. Зур төймәле ашыгыч хезмәтләр номерлары инде кертелгән. Мондый бүләк җиңүнең 75 еллыгы уңайнан ясала. Ветеран аны сөенеп кабул итеп ала. Бүләкләр яхшылар, бик тә яхшы. Эш бүләктә түгел, игътибарда. Нинди шатлык. Гаяз Минхажев армия сафларына 18 яшьтә алына. Кубан кавалерия дивизиясендә хезмәт итә. Курс дугасы сугышларында катнаша. Кызыл йылдыз ордены батырлык өчен һәм Германияны җиңгән өчен медальләр белән бүләкләнә. Советлар армиясеннән хезмәт итеп кайткач, ул мәктәптә тарих укыта. Соңыннан эретеп ябыштыручы булып эшли. Бөтенегезгә дә, барыгызга да зур рәхмәт. Халкым туган җирендәге илдә, татар халкы, минем милләтем нинди игътибарлы бит. Кесә телефоннары сугыш инвалидлары һәм анда катнашучы ветераннарга мобиль бригада республика проекты кысаларында тапшырыла. Заманча җайланма дәһшәтле вакыйгаларны үз күзләре белән күргән 29 Түбән Камалга бүләк ителә.